Саумағығыз. Башқұртыстан юлдаш телевидениеында юл патрулі тапшыруын қарайығыз. Бүгінгі сығарылышта Республиканың Иглин районында правағыз водитель өлемеслі авария ғалығы. Башқұртыстанда юл транспорт фажыға сәбәптәрін бөтіру бойынша комиссия эшлей башланы. Күміртауда бала сақтың қауыфы юлы тип аталған КВН финалы болып өтті. Ошы һәм башқалар тұрғанда хәзер үк қарай алаһығыз. Өфілі ашығыз ярдам күрһәту машинаһы менән бәрелештә бер кеше һәлак була. Юл хәрәкәте фажыға 24 марттың иртәһендә Малая Гражданская һәм Галли урамдары сатында була. Башкаланың дәүләт автоинспекциясы мәгълүматлары буенча Datsun Mido менән Nissan Sunny ашығыз ярдам күрһәту машиналары бәрелешә. Авария һөдемтәһендә Datsun руле артында булган 72 яшьлек водитель дәваханага озатыла. Унда тән ярәхәтләреннән ян бирә. Шулай ук Газель машинаһының пассажиры ашығыз ярдам күрһәтүче 49 яшьлек фельдшер аварияла ярәхәтләнә. Бұл факт бойынша асықлау эшләре башланды. Тагыла бер үлемесле юл хәрәкәте фажыга 29 марттың кисендә Иглин районында Мәскәү-Өфе юлының 1533 километрында теркәлә. Версияларның береһе буенча Toyota Carina руле артында 37 яшьтәге Өфе водителе кылу бетү нияте менән каршыга килгән Scania авыр йөк машинаһына бәрелә. Бунан һуң машинаны юлдаш барган MAN авыр йөк машинаһына ташлай. Авария һөдемтәһендә еңел йөк машинаһының водителе ярәхәтләр ала һәм дәваханага озатыла. Уның Октябрьский калаһына булган 26 яшьлек пассажиры авария урынында ян бирә. Билдәле булуынча Toyota водителе транспорты исерек килеш йөртү сәбәпле водитель удостоверениеннән мәхрүм калган булган. Башкортостанда пассажирлар автобусы юл хәрәкәте фажыгаһына эләгә. Авария үткән чаршамбының иртәһендә Өфе районында Көнбайыш Урау юлының 17 километрында була. Республика дәүләт автоинспекциясы мәгълүматлары буенча Газель автобусының 42 яшьтәге ошында яшәүче водителе Ягодная Поляна авылыннан Өфе ягына юлланганда төп юлга сыгу урынында КАМАЗга юл бирмәенчә уга бәрелә. Авария һөдемтәһендә автобусның пассажиры булган 2 катын дәваханага озатыла. Тагыла 2 пассажир медицина хезмәткәрләре тарафыннан каралгандан һуң өйләренә кайтарыла. Билдәле автобус маршрутта булмаган. Шулай да уның салонында 4 пассажир була. 2 водитель дә зыян күрмәй. Тагыла кешеләргә зыян килтергән юл хәрәкәте фажыгаһы республиканың баш калаһында теркәлә. Авария 29 марттың иртәһендә Өфенең Сәгыйть Агиш урамында була. Kia кроссоверы менән бәрелеш һөдемтәһендә УАЗ автомобиле түнкәрелә. Республиканың дәүләт автоинспекцияһында әйтүләренчә 2 кеше зыян күрә. Уларда ярәхәтләнү сәбәпле дәваханага алып киләләр. Аварияның сәбәпләре һәм шарттары әле асыклана. Башкортостанда юл транспорт фажыгаһы сәбәпләрен бөтөрү буенча комиссия эшләй башланы. Уның составына дәүләт транс, дәүләт автоинспекция вәкилләре һәм юлларның балансын тотучылар инә. Үлемесле юл фажыгаһы осрагында комиссия 2 тәүлек эчендә шул урынга барып, авария сәбәпләре турында үзенең хыгымталарын бирергә тиеш. Юлдың транспорт эксплуатация торышында җитешсезлекләр табылһа, 10 тәүлек эчендә юлдың ошо урынында авария хәлен кәметүгә юнәлтелгән саралар комплексы узгарыла. Шулай итеп, 26 февраль көне 14 модель ВАЗ автомобиле водителе Туймазы калаһына карай китеп барганда, тимир юл аша сыгу өчен көйләнгән урында светофордың хәрәкәт итү тыюсы сигналын һанга хукмаенча үтәргә була. Һөдемтәлә Мәскәү-Өфе маршрутыннан юлланган пассажирлар поезды менән бәрелешә. Еңел йөк машинаһының водителе һәм уның 2 пассажиры каты тән ярәхәтләре ала. Юлдың ошо yerендә комиссия һөдемтәһендә кыуып үтү тыела, хәвефле борылыштар кебек тамгалар куелды һәм хәрәкәт итүнең максималь тизлеген сәгатенә 50 км дигән сикләү булдырылды. Үткән атнада комиссия Яңавыл районына барды. Унда 2 автомобиль бәрелешендә бер водитель һәлак булган. Авария 22 марттың иртәһендә була. Яңавыл Иске Курдым трассаһында 22 яшьлек водитель 10 модель ВАЗ автомобилендә руле артында 38 яшьлек катын булган десяткага бәрелә. 2 водитель дә дәваханага озатыла, әмма һөдемтәлә ир кеше ян бирә. Әлеге вакытта комиссия ошо юл фажыгаһына анализ яһап, бұл участокта авариялар һанын кәметүде булдыру өчен хыгымта сыгару өстендә эшләй. Бунан тыш комиссия юл фажыгаларының иң еш сәбәпләренә анализ яһар өчен азна һайын ултырыштар узгара. Әле региональ юллардагы кеше гомерен өҙгән 10дан артык авария каралган һәм 2 төп сәбәп билдәләнде. Хәрәкәт итү тизлегенең юл һәм метеорологик шарттарга тап килмәүе, ияүләрнең караңгы вакытта яктыны сагылдырыучы элементтарһыз юлда йөрүе. Комиссия эше юл фажыгаһына бәйле факторларны хәзердән үк кәметергә мөмкинчелек бирә.
Һәм шуның менән республика юлдарында үлемесле осрактарның һирәгәюенә алып барасак. По каждой из типовых случаев дорожно-транспортных происшествий разработаны и сегодня одобрены типовые решения. Это и нанесение разметки, и установки соответствующих знаков, и освещение, и другие мероприятия, которые в перспективе позволят избежать дорожно-транспортных происшествий, в первую очередь со смертельным исходом. Мәктәптәрдә каникулдар бөтте. Әмма юл кагыйдәләре даталарга бәйле булмай. Һәм балаларның хәвефһезлеге өчен ял көндәре булмаска тиеш. Тап шуның өчен дәүләт автоинспекция хезмәткәрләре ата-әсәләргә уларның балаларының хәвефсезлеген булдырган ысулдар турында искәртү биреп торудан туктамай. Балалар өчен креслолар күптән инде безнең тормышта гадәти күренеш. Һәм бұл корылмалар менән барлык автомобильләр иһазландырылырга тиеш кебек. Шулай да балаларның хәвефсезлеген кайгыртмаган ата-әсәләр һаман да бар. Бәхеткә каршы ундайларның ханы кәми бара. Һәм күп ата-әсәләр хәзер автокреслоларда ултырган балаларын горурлык менән күрһәтәләр. Я всегда перевожу своего ребенка в детском выдерживающем устройстве, а когда был маленький, в автокресле. А скажите, пожалуйста, вообще вы представляете себе возможным, что можно ребенка привозить без детского выдерживающего устройства? Нет, не представляю себе возможным. Я считаю, что это очень опасно. Шуңа карамастан балаларның юл транспорт ярәхәтләнүенең кимәле әле булһа югары булып кала. Бер профилактика менән генә бұл проблеманы хәл итерлек түгел. Бұл мәсьәләдә ата-әсәләрнең роле бик зур. Улар балаларга иң сабый сактарыннан ук юл кануннарын ихтирам итәргә өйрәтергә тиеш. В рамках профилактической операции «Внимание, дети» сотрудники госавтоинспекции особое внимание уделяют перевозке несовершеннолетних. Главная цель – рассказать родителям, что безопасность детей зависит от них самих, и что, когда в салоне находится ребенок, нужно очень внимательно вести себя на дороге, соблюдать правила дорожного движения, ведь от этого зависит жизнь и здоровье детей. Балалар үзләре юлдардагы хәвефсезлеккә арналган сараларда әүдем катнашалар. Шуларның иң сагу мисалы бала сактың хәвефсез юлы дигән юл кагыйдәләренә бәйле КВН. Күп елдар тап КВН юл хәрәкәтенең законнарын үтәгән берничә буын тәрбияләй. Яңарак был конкурстың республика финалы Күмертауда үткәрелде. Конкурстың еңүчеләре итеп Нефтекама кала һәм Бакалы райондары командалары билдәләнде. Икенче урында Яңавыл һәм Миякә райондары. Өченче урында жюри әгъзалары Өфе кала һәм Баймак районы командаларына бирде. Лайыклы сыгыштар, хаклы бүләктәр, ә иң мөһиме юл кагыйдәләрен айыруса яхшы белү. Ошоларның барыһы ла конкурсты сын мәгънәле уникаль һәм кабатланмас итә. Безусловно, с каждым годом подготовка становится все лучше, мощнее. Ребята молодцы, выкладываются на 100%, и я надеюсь, так дальше будут держать. Призы будут становиться все лучше, ребята будут еще более ответственнее относиться. Поэтому все молодцы, все супер. Конкурс он очень нужен, потому что, к великому сожалению, не все дети знают элементарные правила дорожного движения. Родители их, не все родители их обучают, потому что иногда мы видим такой даже случай, когда вот утром ведут ребенка в школу либо детский сад, они переходят дорогу на красный свет или переходят дорогу в неположенном месте, тем самым подавая плохой пример ребенка. Ребенок все впитывает, и, соответственно, когда они идут сами без родителей, они то также нарушают правила дорожного движения. Это приводит к трагедии. Башкортостанда автомобиль хуҗаларына газонда парковкалану өчен штраф буласак. Башкорт депутаттары законлы рәвештә яшел территория төшенчәсен индерәләр. Был газонда яки клумбаларда парковкага катгый тыела дигәнде аңлата. Кагыйдәне бозучыларга штраф янай. Законның үтәлүен административ комиссиялар тикшерәсәк. Шундай ук хукук урындагы яшәүчеләргә дә бирелә. Әйтергә кирәк, был закон проекты парламентарийлар арасында күп бәхәсләр тудырды һәм өстәлмә асыклауды талап итүче һораулар туды. Шуңа күрә законды тамам кабул итү апрель айында үтәсәк, икенче пленар утырышка тиклем калды. Для физических лиц первоначальная санкция от 1000 до 2000 рублей. В дальнейшем, если повторно этот же нарушитель попадает под составление административного протокола, штраф накладывается от 3 до 4 тысяч. На юридических лиц там штрафы больше, на должностных лиц тоже больше. Өфөлә дуслык монументы эргәһендә яулар өчен җир астыннан юл ашасыгы урынын төзү башланды. Тагыла бер ошондай объектты реконструкциялау планлаштырыла. Әлеге вакытта яр буена эләгер өчен Сочинская урамы аша светофорда көтүп торырга туры килә. Яуларның ошондай юл ашасыгы урынын Салават Юлаев проспекты астыннан 30 ел элек төзи башлайлар. Тик унда ул дәүләт экспертизаһы үтә алмай һәм шуга объект ябыла.
Хәзер инде Агыйдел буен реконструкциялау сегендә, уны яңынан тергедергә дигән карар сыгарыла. На сегодняшний день мы будем производить работы, разборка старых плит потолочного покрытия и замена на монолитный пояс. Но будет все в граните сделано, будут современное освещение сделано, потолочное покрытие. Тагы бер юл ашасыгы урынын Дуслык монументы тукталышы районында эшләргә уйлыйлар. Әлеге вакытта әзерлек эшләре алып барыла. Элекке баскычлар демонтажлана, коммуникациялар сыгарыла. Проект буенча юл ашасыгы урынын төзү асык ысул менән барасак. Димәк, Сочинская урамын ябасактар. Буга охшаш күренештә Октябрь проспектында Үсмердәр китапханаһы тукталышында ер астыннан юл ашасыгы урынын төзү вакытында күргәйник. Строительство будет производиться в 2 этапа перекрытия автодороги Сочинской. Сначала половину дороги и потом уже перейдем на вторую половину дороги. Асфальт мы планируем положить уже и пропустить полностью пропуск автотранспорта к октябрю месяца. И до декабря месяца будем производить отделочные работы. Юл ашасыгы урынының дөйем озынлыгы 110 метр. Объектты эксплуатацияга индергәндән һуң Дуслык монументы эргәһендәге светофордар демонтажланасак. Көн һайын юлларда игътибарга лайыклы бик күп хәл вакыйгалар була. Шулардан күбе видео теркәү корылмалары объективларына эләгә. Бер кадр менән рубрикаһында Башкортстан Республикаһы юлларындагы мажаралы, кызыклы, шул ук вакытта кызганыч вакыйгаларды тупланык. Әллә күпме ишеткәнсе бер тапкыр күрү итә. Ихатала маневрлауда яулар тизлегендә эшләү хәерлерәк. Чөнки кайбер сакта ундай кыюлылык уңайсыз осракка тарыктырырга мөмкин. Был видео хакыйкатьнең барлыгына инандырды. Кышкы шиналарыгызды яйгеләренә алмаштырырга ашыкмагыз. Беләгезме, кайсак был бик кызганыч була ала. Ә был видео Стәрлетамактан килде. Яшь егет китеп барган автомобиль өстендә бейей. Бик шәп тамаша, шул ук вакытта бик хәвефле. Юл патруле редакциясе бындай трюкты кабатламаска өндәй. Автошкола «Автокурс». Обучение на все категории. Город Уфа, проспект Октября 132/3, поселок Чесноковка, улица Школьная, 2/2. Телефон 293 46 06. У вас проблема, у нас решение. Квалифицированный персонал, запчасти в наличии, приятные цены и персональный подход. Сервисный центр «Лето». Мы делаем то, что хорошо знаем. Үзегезнең видео язмаларыгызды бәйләнештә селтәрендәге безнең төркемгә я булмаһа 8927-350-6394 WhatsApp хандарына ибәрегез. Һез юл патруле Өфе программаһын караныгыз. Юлдарыгыз уңышлы булһын. Һау булыгыз.